Сәлеметсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. Бүген безнең программада Казанның 1 май мәйданында җәлилчеләрне искә алдылар. Bütün regionlar, bütün hem Azerbaycan'da, Avustralya, Amerika'da ana okuyubuz, babalar için anda şehirle birebiz ve derste birebiz. Yaşasın Tatar halkı, yaşasın Tatarstan. Кырымда Алтын мәйдан халыкара фольклор фестиваль конкурсы узды. Алтын мәйдан бит инде ул бөтен төрле регионнардагы татарларны гына түгел, төрле милләттәге балаларны берләштерә. Шуның өчен бу фестивальнең кирәге бар. Башкортстанның Тәпәре авылы тарихы белән таныштырырбыз. Оренбург ягыннан килгәннәр безнең халыклар. Шушы җирләрне безнең Абдылманап Сүнсәли дигән адәм булган. Шушы Москвадан барып, шушы җирләрне безнең алып 2 ел буена йөргәннән соң гына ала алган. Гомере буе яраткан эшенә тугры булып яши ул. Казакъстанда яшәүче милләттәшебез Рауил Рәҗәпов турында сөйләрбез. Мне объясняют, что вы не можете дальше учиться. В связи с тем, что вы внук и мама Касимовской мечети. Тапшыруыбызны һәр вакыттагыча кайбер вакыйгалардан башлыйбыз. 29 августта Казан Милли мәдәният үзәгендә сөекле шәһәребезнең 700 исемле бәйрәм узачак. Чара көндезге сәгать 1дә башлана. Бирдә кул эшләре серләренә төшендерә торган остаханә, ярминкә, асфальтта рәсем ясау бәйгесе, спорт уеннары, борынгы шәһәр буенча сәяхәт, күңелле концерт көтелә. Төркиянең Анталия шәһәрендә сентябрьдән татар теле буенча курслар ачып җибәрергә ниятлиләр. Чыгышы белән Татарстанның Орча районыннан булган бүген Анталиядә яшәүче хокук фәннәре кандидаты, адвокат Фәниз Зыялы дәресләргә инде әзер. Казаннан әлифба, татарча, русча тематик сүзлек, иң матур сүзләр, татар әкиятләре китапларын инде алдык ди ул. Бу атнада Владивостокта Милли мәдәниятләр фестивале үтәчәк. Бәйрәмдә руслар, белоруслар, украиннар, татарлар, башкортлар һәм башка милләт вәкилләре катнашачак. Мәйданга килгән кунаклар Владивостокта һәм Приморьеда яшәүче халыкларның мәдәнияте, сәнгате белән танышып, төрле мастер-классларда катнашып, милли ризыклардан авыз итә алачак. Милләтебез үз тарихына зур ихтирам белән карый. Бу көннәрдә бөтен дөнья буйлап сибелгән татарлар җәлилчеләрне искә алды. 25 август милләттәшләребез өчен хәтер көне. Башлары гильотина пычагы астына салдырылган бу каһарманнар ватаныбыз өчен гомерләрен дә кызганмаган гади солдатлар гына түгел, халкыбызның асыл затлары, үлемсезлекләрен үлемнәре белән раслый алган һәм шуның белән исемнәре тарихка кереп калган газиз уллары. Казанның 1 май мәйданында да һәр елдагыча искә алу мәрәсиме узды. Вакыйга урыннан хәбәрчебез Ләйсән Вафина. Бөек Ватан сугышы елларында Алман әсирлегенә эләккән 5 миллион солдат арасында Муса Җәлил дә була. 1944 елның 25 августында җәлилчеләрне соңгы юлга Палач балтасы астына алып баралар. Конвоирларның кытын алып, төрмә камерасында газап чигүче тоткыннарның күңелендә яшәүгә өмет уятып, үлем аша үлемсезлеккә илтүче 114 адымны камерадан гильотинага кадәр алар җырлап үтә. Башлары киселгәндә дә елмаеп үләләр. Муса Җәлил һәм аның 10 көрәштәше Гайнан Кырмаш, Фуат Сәйфелмөлеков, Абдулла Алиш, Фуат Булатов, Гариф Шабаев, Әхмәт Симай, Абдулла Баттал, Зиннәт Хәсәнов, Әхәт Аднашев, Сәлим Бахараев. Моннан 74 ел элек 11 татар егетенең гомере эзелә. Кәнешкеле тимер чыбык буган көчле аякларын, кулларын, күз карашы гареш катларында, омтылышы якты, югары. В этот день каждый раз сжимается мучительно сердце. И я представляю, как в Плёцензее шли 11 наших героев. И свидетельские показания говорят о том, что они шли мужественно и тихо пели свою родную татарскую песню.
Милләттәшләребез әлеге мәрәсим белән фашист төрмәсендә һәлак булган барлык солдатлар рухына баш иде. Мин үзем инде бер 40 еллап җәл иҗатын өйрәнәм, җәлишләрнең тарихын өйрәнәм. Байтак хезмәтләр язып бастырырга насыйп булды. Шуңа күрә бу көн җәлишләрне искә алу көне минем өчен аеруча мөһим. Без алар өчен инде ватаныбызны саклап һәлак булган миллионнарча корбаннарын да искә төшерәбез. Халкыбызның да фидакар хезмәтен, тылда хезмәтен дә искә алабыз. Авыр көн, айгы көне, искә алу көне һәм әлбәттә горурлык көне, милли горурлык көне бу. Мондый хәлнең битендә дөньяның бер генә җирендә дә бер генә милләт белән шушындый фаҗиганың булганы юк. Бер юлы менә күпме нинди легендар татар егетләре башларын салганнар. Бу көнне монда җәлил һәм җәлишләр янына килүне без инде үзебезнең бурычыбыз итеп саныйбыз. Менә бүгенге көне без горурлык көне дип әйтәсем кирәк. Ул безнең нидә мәдәм көне булса да, менә шундый трагедия булса, бер башка милләтләр арасында мондый горурлык юк. Безнең менә шундый башны кисәрдәй андый геройларыбыз да юк. Әгәр дә безнең башка милләт кешеләре булса, без югары дәрәҗәдә менә мондый кыска гына площадкада түгел, киң мәйданнарга чыгарга тиешбез. Минем күңелемне биләгән хис, иң беренче хис ул горурлык хисе. Чөнки җәлилчеләр батырлыгын кабатлаган батырлык кешелек тарихында юк. Бийек ватан сугышы тарихында гына түгел, икенче бөтен дөнья сугыш тарихында гына түгел, кешелек тарихында юк. Беренчедән, бу батырлык, җәлилчеләр батырлыгы, ул коллектив батырлык. Икенчедән, ул рух белән бәйле батырлык. Өченчедән, ул бер халыкның гына түгел, бер кешенең генә түгел, кешелекнең рухының улылыгын күрсәтә торган иң зур батырлыкларның берсе җәлилчеләр тарафыннан эшләнде. Муса Җәлил шигырьләрен укыдылар, аның сүзләренә язылган җырлар яңгырады. Мәрәсимне әзерләүчеләр һәм катнашучылар арасында яшьләр күп булуы сөендерде. Төрмә тавыш белән тула, барсы да кычкыра, дусларын, таныш белешләрен, якташларын эзлиләр. Шул меңләгән тавыш арасында сиңа үзеңә кирәкле кешенең тавышын табырга кирәк. Бер вакыт мин кемнеңдер синий платочек көен сызгыруын ишеттем. Үзем дә кушылып сызгырып җибәрдем. Җәлилчеләрнең рухын искә алырга дөньяның төрле илләрендә яшәүче татарлар да килгән иде. Минем için бик горурланам, шуңа күрә бүген бездән өчен бик эске gün. Bütün регионнар, bütün hem Azerbaycan'da, Австралия, Америкада аны укыйбыз, балалар өчен анда шигырьләр бирәбез ва дәрестә бирәбез. Яшасын татар халкы, яшасын Татарстан. Мы вот сегодня пришли на День памяти Мусы Җәлиля, прослезились даже где-то. Шундый еракка китеп баргач та, үз милләттәшләреңне күрү, үз милләттәшләрең белән очрашу, ул икеләтә шатлыклы була. Җәлишләрне искә алу чарасы Төркиянең Анталия шәһәрендә дә узды. Татар балаларына Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләренең үлемсез батырлыгы турында сөйләделәр. 25 август бөтен татар милләте өчен кайгылы, тарихи һәм шул ук вакытта горурлык көне. Бүген җәлишләргә багышланган митинг Казанда гына түгел, Россиянең бик күп шәһәрләре, бистәләре һәм авылларында да узды. Мәсәлән, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Екатеринбургта һәм Чиләбе шәһәрләрендә дә. Лейсен Вайфина, Татарлар, Казан. Кырым Республикасының Межводный авылында чираттагы Алтын мәйдан Кырым халыкара фольклор фестиваль конкурсы узды. Россиянең 40 төбәгеннән 1000нән артык катнашучы 101 иҗат коллективы катнашында. 10 көн дәвамында барган чараның кайбер күңелле мизгелләре киләсе видео язмада.
Сәхнә әзер, инде соңгы репетицияләр бара. Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүче кул осталары үз эшләрен тәкъдим итәләр. Алтын мәйдан Кырым халыкара фольклор фестиваль конкурсы быел инде 5нче тапкыр уздырыла. Ачылу тантанасында урам буенча бер рәткә тезелеп илебезнең төрле төбәкләреннән килгән сәнгать осталары узды. Барысы да милли киемнәрдә, кулларында үз төбәкләренең байраклары. Алтын мәйдан барлык халык авыз иҗатына битараф булмаучыларны берләштерде. 10 көн дәвамында фестивальдә катнашучылар җирле халыкны һәм кунакларны үзләренең кызыклы, үзенчәлекле чыгышлары белән куандырдылар. Бу фестивальгә мен инде беренче тапкыр килдем. Күптән инде җыенабыз. Графиклар тыгыз булу сәбәпле килә алмаган идек. Бу фестивальнең максаты шушы инклюзив балаларны зур мәйданга чыгару. Алтын мәйдан бит инде ул бөтен төрле регионнардагы татарларны гына түгел, төрле милләттәге балаларны берләштерә. У нас 50 человек, смогло приехать только 20. Вот. Ну, финансовые, конечно, сложности. Несмотря на то, что это, наверное, единственный конкурс, на которого не нужно платить за участие. Это вообще замечательно. Еще хочется сказать огромное спасибо Межводному, что вот он смог организовать такой вот просто грандиозный праздник. Алтын мәйдан фестиваленең үзенчәлегенә килсәк, биредә мөмкинлекләре шикләнгән һәм сау сәламәт булган талантлы конкурсантлар бер сәхнәдә чыгыш ясый. Музыканы алар йөрәкләре аша тоя. Мөмкинлекләре шикле кешеләргә карата җәмгыятебезнең мөнәсәбәтен үзгәртүдә фестивалебезнең бурычларының берсе ди оештыручылар. Та поддержка, которую нам оказывает администрация Черноморского района, она просто бесценна. Они нас подбадривают, в общем-то, и внушают надежду на то, что фестиваль будет расти. И хотела бы все-таки отметить поддержку и помощь президента Республики Татарстан. По его указанию Министерства культуры Республики Татарстан оказали нам финансовую помощь. На эти деньги мы смогли напечатать всю нашу издательскую продукцию. И самое главное, мы официальным издательским пакетом выпустили сборник работ педагогов, которые трудятся в школах, коррекционных школах, и которые участвуют вот в наших конференциях и мастер-классах, мы выпустили их работы. Шулай ук фестивальдә катнашучылар Кара диңгез районы башлыгы Людмила Глушко белән дә очрашты. Очрашудан соң дөньядагы беренче Медуза музее ачылышы да булды. Музей идеясе Женя исемле малайдан, ул сөйләшә алмаган. Фестивальгә килгәч, су куйнырга барган җирендә Медуза күреп куркуыннан сөйләшә башлый. Шуннан Медуза музее ачу турында фикер туа. Монда һәр экспонат үзенчәлекле. Фестивальдә катнашучылар аларны үз куллары белән ясаганнар. Һәр ел сайын бу музей тулыланып, яңа экспонатлар барлыкка киләчәгенә шик юк. Кырым Республикасы телевидениесе ярдәме белән Гөлия Садыкова, Татарлар. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Башкортстанның Тәпәреш авылы тарихы белән таныштырырбыз. Оренбург ягыннан килгәннәр безнең халыклар. Шушы җирләрне безнең Абдылманап Сүнсәли дигән адәм булган. Шушы Москвадан барып, шушы җирләрне безнең алып 2 ел буена йөргәннән соң гына ала алган. Гомере буе яраткан эшенә тугры булып яши ул. Казакстанда яшәүче милләттәшебез Рауил Рәҗәпов турында сөйләрбез. Мне объясняют, что вы не можете дальше учиться. В связи с тем, что вы внук и мама Касимовской мечети. Башкортстанда Тәпәреш исемендәге дистәдән артык авыл исәпләнә. Шишмә районындагысы шуларның берсе. Исеме Өршәк елгасының сул кушылдыгы булган Тәпәреш атамасыннан алынган. Авыл тарихы язмаларда 17нче гасырда ук искә алына. Милли рухлы замандашларыбыз әле дә авылның үткәне турында мәгълүматлар туплый. Шул ук вакытта бүгенге тормыш көнкүрешендә матур кыра. Теманың дәвамы үз хәбәрчеләребез видео язмасында. 1920 ел мәгълүматлары буенча Тәпәреш авылында 1719 кеше яшәгән. Һөнәрчеләр төбәге саналган Тәпәреш базарлы авыл буларак та киң танылу ала. 1870 елда авылда 12 кибет һәм лавка булган. 20 гасырның 30 елларына кадәр Тәпәрештә гамәлдә 3 мәчет булуы билгеле.
Хуҗалыкларны күмәкләштерү башлангач, аларны башка максатларда кулланалар. Авылның тарихын махсус өйрәнүчеләр дә бар. 85 яшьлек Әнисе Әхмәтшина да шуларның берсе. Башкирияда 11 тәпәриш бар. Документы миндә бар аның. 11 тәпәриш бар. Безнең монда килгән Оренбург ягыннан килгәннәр безнең халыклар. Шушы җирләрне безнең Абдылманап Сүнчәли дигән адәм булган. Шушы Москвадан барып, шушы җирләрне безнең алып 2 ел буена йөргәннән соң гына ала алган. Әнисе апаның Марат исемле улы да янәшәдә генә яши, фермерлык белән шөгыльләнә. Әнисенә дә, башка туганнарына да зур таяныч ул. Менә шулай бурыш карап торабыз инде, ул миңа түгел, менә дамирларына шулай бурыш карап тора, менә Иятуллин дамирлар. Гизәрләрдә кыш буе юл ярабыз. Кыш көне без силсәүитнең килгән, тракторы килгән көтеп тормыйбыз инде, буран мазар булса, куар мазар булса, без иртүк үзебез эшләйбез, үзебез ярабыз. Әнисе апа кебек ветераннар күп булмаса да, авылның төрле чорларын үз җилкәләрендә күтәргән апалар тагында бар. Фәрида Пагаймалова да 85 яшьлек юбилейын билгели. Димәк, авылның бер гасырга якын тарихын ул да үз тормышы белән язган. Мин үзем шул тәпәрештә туып, тәпәрештә үстем, шунда кияүгә чыктым. Ул әллә койлардан да күчеп килгәннәрдер, инде анысын сораганы да юк, белгәнем дә юк. Шунда тәпәреш бик әйбәт авыл, бик әйбәт тәпәреш. Күршеләр дә бик әйбәт, Аллага шөкер, бергә әйбәт итеп яшибез. Тормыш иптәше Фәрит ага белән 5 балага, 4 кызларына һәм 1 улларына гомер биргән алар. Һәммәсе белән дә горурлана ана кеше. Колхоз эшендә төрле эштә эшләдем. Нинди эшкә кушалар, шунда бардым. Бункерда да копсык белә, элек бит копсык белә ыргытадырык, әле кебек түгел. Бункерда да эшләдем, шөгендер, әллә күп мишар шөгендердә утадым, бик күп эштә эшләдем, мин бер көндә ял итеп тормадым. Аллага шөкер. Ильяс улы Фәридә апаның аерым горурлыгы. Уфада үз бизнесен булдырып, аякта ныклы басып торучы егет. Төбәктә 10 ел рәттән инде сабантуйлар оештыруга зур өлеш кертә ул. Шулай ук авылга башка төрле ярдәмнәре дә күп. Үзе Уфада яшәсә дә, туган нигезендә кала уңайлыклары да булган искитмәле матур йорт төзеп куйган. Әнисе рәхәттә гомер итсен дип. Фәрит ага берничә ел элек бакыйлыкка күчкән. Шуңа да балалар атна азагында һәр даим әниләре янына кайтып йөри. Бергә җыелганда җылы хатирәләргә чумалар. Шул авылда туып үстем. Авылның гөрләп торган чагы бар иде. Без бәләкәй чакта үскән чакта һәр йортта берничә бала яши, һәр йортта механизаторлар, тракторлар, машиналар тора иде. Ул хәзер инде авыл сүнеп бара. Яшьләр бик күп калмый авылда, эскола яшьләр. Уфадагы киң билгеле электроника сәүдә үзәген җитәкләгән гәмәдәшебез. Хәйриячелеккә дә шактый матди ярдәмнәр бүлә Ильяс әфәнде. Туган төбәгендә мәктәпне саклап кала алмауларына әрнешә ул. Авылны ничек тә яшәтәсе иде ди. Без шул авылны күтәрергә тырышабыз. Һаманда яшьләр авылда калсын дип, авылда бәйрәмнәр оештырабыз, сабантуйлар оештырабыз. Артистлар чакырып, концерт та ясаган бар. Мәчет салып куйдык бит инде авылга. Дин тагын авылга кайтсын дип. Тәпәрешнең өметле киләчәге өчен биредә төпләнеп калган уңган егетләр дә күп көч сала. Дамир Идиятуллин шуларның берсе. 26 ел инде фермерлык хуҗалыгын җитәкләп, зур уңышларга ирешкән ул. Бу ел Сабантуйда Германиядан, Турциyaдан, Кореядан гына кунаклар булмадылар. Безгә бигрәк тә рәхәт инде. Алар бит кунак булып килсә дә, алар ягында туган, үскән, иридә нәселе бар. Ул бердә юкка килмәгән инде. Менә шулай итеп, матур бәйрәмнәр оештырабыз авылда. Сүз дә юк, Тәпәриш авылы да илдәге күп кенә салалар кебек үк замана авырлыкларын кичерә. Мәктәп ябылуда файдага түгел. Шулай да тырыш халкы белән данлы авыл үз көченә таянып, алдагы көннәргә өмет ышаныч белән яши. Фәнис Фәтхи, татарлар, Башкортстан, Шишмә районы. Киләсе видео язманың геройы яшь чагында хәрби, диктор һәм сәяхәтче булырга хыялланган. Бүген исә ул ат казанган агроном, Казакъстанның Петропавловск шәһәренең мактаулы гражданины. Сүзебез Равил Рәҗәпов турында. Гомере буе яраткан эшенә тугры булып яши ул. Халык өчен үзенчәлекле үсемлекләр бакчасын саклап кала. Татарлар тапшыруының иҗат төркеме Равил Рәҗәпов янына кунакка барып, ул тудырган матурлыкны үз күзләре белән күреп кайтты.
Казахстанның төньягында Петропавл шәһәрендә гаҗәеп матур бер урын бар. Биредә ел айланысында җәй хөкем сөрә. Монда бөтен дөньядан җыелган 2000-нән артык төр үсемлекләр үсә. Равил Рәҗәпов инде ярты гасыр дәвамында аларны тәрбияләп үстерә. Шунысы кызык, һәрбер үсемлекнең үз тарихы бар. Равил Хәсән улы Рәҗәпов Кукмара якларыннан 1948 елның 23 апрелендә Петропавл шәһәрендә туа. Мәктәп елларында яшь натуралист түгәрәгендә шөгыльләнә. Доучились до 8 класса, и вдруг все пошли учиться в 9 класс, а нас нет, и меня нет. Мне объясняют, что вы не можете дальше учиться, в связи с тем, что вы внук имама Касимовской мечети. Вот так вот. В то время. Только позднее, потом, значит, на каком-то партийном съезде было принято решение, что, значит, дети и внуки не могут отвечать за, значит, за деятельность своих отцов и дедов. 13 яшьтән ит эшкәртү комбинатында эшли, аннан соң армия сафларында хезмәт итә. 1974 елда Омск шәһәренең авыл хуҗалыгы институтын тамамлагач, Петропавловск оранжереясында югары агроном булып эшли. Бүген аның фидакар хезмәте аркасында кечкенә генә оранжерея зур танылган үсемлекләр бакчасына әверелде. Бүген бар шартлар да бар. Ут, су, җылылык кертелгән. Әмма үткәннәргә күз салсак, 90-нчы елларда катлаулы чор кичерергә туры килде. Равил Хәсән улы авыр вакытларны искә төшерергә яратмый. Оранжерея завод карамагында булганда аның кирәклеге юк дәрәҗәсендә иде. Рәҗәпов гаиләсе бакчаны саклап калды. Уникаль үсемлекләрне җылытыр өчен алар бакча ортасында көн сайын ут яндырдылар. Равил әфәнде оранжерея буенча сәяхәткә чакырды. Биредә үскән барлык үсемлекләрнең тарихын бик яхшы белә ул. Хөрмә җимеше агачы Рәҗәпов гаиләсенең иң зур горурлыгы. Аңа 278 яшь. Баксан, ул агач Петропавл шәһәреннән дә өлкәнрәк булып чыга. Равил Рәҗәповның бабасы имам булып эшләгән. Хөрмә җимешен Мәккәдән үк алып кайткан. Хәзер ул бакчаның түрендә үсеп тора. Мама однажды говорит: ну вот, многие, значит, мужчины, возвращаясь с Германии, ну, привезли какие-то там, ну, какое-то белье, там, платье и так далее. А твой отец-то что привез? Пальму Вашингтонию, мальву да мыльнянку. Вашингтония пальмасы гаиләнең тагын бер казанышы. Равил Рәҗәповның әтисе, өлкән офицер Хәсән Рәҗәпов, шул пальманың үсентесен кулда тотып Бранденбург капкасы алдында җиңү маршы белән үткән. Шуның өчен без аны җиңү агачы дип тә йөртәбез, ди Равил Хәсән улы. Пандероза лимон агачының үсентесен исә Равил Рәҗәповка 1959 елда Равил Кастро бүләк итте. Адашның бүләген әле дә кадерләп саклыйм дип елмаеп сөйли ул. Равил әфәнденең төрле тәңкәләр, сувенирлар һәм борынгы сәгатьләр тупланмасы да бар. Алар турында да зур горурлык белән сөйли хуҗа. Күбесен үзе төрле илләрдән алып кайткан. Кайберләрен аңа Санжмин мирасы буенча килде, туганнары һәм дуслары бүләк итте. Бу бакча җитәкчесе Равил Рәҗәповның улы Артур Рәҗәпов сүзләренчә, үсемлекләр бакчасы бик күп авырлыклар кичерде. 3 тапкыр сатуга да куелды. После этого сад находился практически на окупаемости. Вот, с 98 по 2005 год, по 2009 даже год финансирования практически не было, было минимальное, постоянно не хватало. Мы считаем, что сад необходимо передать в профильное ведомство, то есть чтобы на территории сохранился ботанический режим, заповедный режим, вот, чтобы дальше он развивался, эта территория развивался как ботанический сад именно. Булган проблемаларга карамастан да Рәҗәпов гаиләсе киләчәккә зур планнар курып яши. Бакчаның территориясын киңәйтергә, яңа скверлар, парклар булдырырга ниятлиләр. Эшләрендә зур уңышлар юлдаш булсын. Әдилә Тухбатова, Бауыржан Кыжыканов, Татарлар, Петропавловск, Казахстан. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карарга онытмагыз. Исән-амин яшәгез.